Әгәр дә мин белгән булсам, мына күршеләрем кебек, бакчада гына йортымны төзер идем дә, һәм бу бәләгә кермәс идем, белгән булсам. Ләкин мин белмәдем. Салмашы бистәсендә яшәүче Ленар Сәләхиев бу җир кишәрлеген 2009 елда сатып алган. Ул вакытта моннан газ үткәргеч торбалары узганын белмәдем ди. Йорт җиткереп 2013 елда республиканың Росреестрында өендә җирендә рәсмиләштерә. Барлык эшләр бакча амнистиясе программасы буенча башкарылды ди. Газпром юристлары инде әйтәләр, әгәр дә сез действительно барып разрешение на строительство алган булсагыз, сез анда белгән булырсыз, что монда бар газопровод һәм инде кызыл линияларга эләгәсез дип инде. Ләкин мин үзем шәхсән 2009да барган идем. Андагы секретарь хатын-кыз миңа әйткән, сез инде нәрсә, хәзер бит инде барсы да җиңелчә генә дачный амнистия белән генә регистрировать нәрсәгә сезгә разрешение дип инде. Төзегез, аннан соң инде БТИга барып, шул процедураларны по дачной амнистии миңа аңлатып биргән иде. Баксаң, йортлар Газпром Трансгаз Казан оешмасының газ үткәргеч торбалары узучы магистраль янәшәсендә үк салынган икән. Кагыйдә буенча 150 метр ераклыкта бернинди төзелеш эшләре башкарырга ярамый. Шуңа оешма куркыныч объект янындагы барлык йортларны да сүтәргә куша. Ленар Сәләхиев белән посадка торба салынган урынга барабыз. Моннан аның өенә кадәр 134 метр. Ирнең сүзләренә караганда, менә мондый белдерү такталары әле берничә ел элек йортлар салынгач кына барлыкка килгән. Без төзегән вакытларда күршеләр сүзләре буенча бу табличкаларда, бик сирәк-мирәк кенә булган табличкаларда охранная зона 25 метр гына дигән мәгълүмат бар иде. Хәзерге көндә инде 18 елда безнең Газпром официально регистрировать башлагач, кызыл линияларын табличкаларда күрсәтә башладылар инде 150 метрында. 2017 елда мондый сорау белән Чиләбе өлкәсендә яшәүче бер ханым Владимир Путинга туры элемтә вакытында шалтыраткан иде. Аның бакчасында сүтәргә кушкан булалар. Пришла повестка в суд многим садоводам, где было принято решение о сносе домов за наш счет. Скажите, правомерно ли это и будет ли закон, который нас защитит? Застройка произошла вдоль трубопроводов, потом приняли решение о том, что нужно расширить эту охранную зону, и теперь пытаются выселить людей. Справедливо или нет? Несправедливо. Считаю, что этот закон надо изменить. Во всяком случае, те люди, которые уже построились там, их нужно оставить в покое. 2018 елда президент имзасы белән яңа федераль закон чыга. Анда мондый юллар бар. Әгәр миллекче җирнең куркыныч зонага керүе турында белмәгән икән, аның йорты яки башка каралты курасы рөхсәтсез төзелгән дип саналмый. 2021 елда Россиянең Конституция суды аңлатма чыгара. Әгәр кешенең җирне законлы рәвештә сатып алуы исбатлана икән, объектны сүттергә мәҗбүр итәргә ярамый. Сүттергән очракта да бәясе кайтарылырга тиеш була. Бер карасаң, проблема хәл ителгән кебек, әмма саклык зонасында урнашкан йортларга янәдән дәгъвалар килә башлаган. Судта хәзер милекчеләр бу шикләүләрне белгәннәрме, юкмы, шул карала. Без төзегәндә ине бернинди сведения да юк, кадастрда да юк, бернинди граница разделения андый нәрсә юк. Бары вот именно моннан үтә торган и все. Аны город белән согласовать мәгән бер булып чыкты бу. Мин аңламамча инде. Суд карарын Руслан Тахиров та көтә. Ул да үзенең йортын 2014 елда бакча амнистиясе буенча рәсмиләштергән. Они говорят, что мог знать. Безгә сез бу турба турында белгәнсез, шуңа төзелеш өчен ризалык алырга килмәгәнсез диләр. Без бит бакча амнистиясе буенча рәсмиләштердек. Бу очракта да бик күп документлар җыярга кирәк. Бинаның техник планы, БТИдан белешмәләр дисеңме? Гаделлек җиңеп чыгуын телибез. Безне ишетсеннәр иде. Бер нәрсәне дә рөхсәтсез төземәдек. Казанның башкарма комитетында аңлатуларынча, Салмачыда җирләрне 5тә башкалага кушылганчы ук бирә башлаганнар. Шәһәрдә моннан узучы газ үткәргеч торба турында мәгълүмат бар. Аның турында җир кишәрлеге планын сораучыларның барысына да җиткергәннәр. Кызганычка каршы, кайбер милекчеләр үз җирләре буенча шәһәр төзелеше документларын соратмыйча төзелеш эшләрен башлаган. Аннары аны Росреестрда бакча амнистиясе федераль законы нигезендә рәсмиләштергәннәр. Муниципаль хакимият органнарын урап узалар. Моннан тыш, җир кишәрлеге турындагы барлык мәгълүматны да хуҗа кеше үзе тупларга тиеш. Торбалар узучы урыннарны рөхсәт ителә торган аралыкны әлеге үткәргечләр өчен җаваплы оешмалар билгели. Без аңлатма сорап Газпром Трансгаз Казан оешмасына да мөрәҗәгать иттек. Алар элек биредә яшәүчеләргә газ үткәргеч торба үтүе турында хәбәр иткәннәрме? Ни өчен судка биргәннәр һәм йортларны сүткән очракта компенсация түләнәчәкме?
Материал эфирга әзерләнгән вакытта җавап булмады. Бистәдә яшәүчеләр сүзләренә караганда, хәзер бу газ торбасының соклык зонасында 100дән артык йорт урнашкан. Проблеманы хәл итүне сорап Владимир Путин һәм Рөстәм Миңнехановка хат язганнар. Безнең яктан, әгәр дә ки без инде җитәкчеләр турында әйтсәк, бу яктан суд кына әйтә ала. Бу киләчәк турында безнең уйлавызча, без уйлыйбыз иң беренчедә теге кешегә зыян килмәсен. Чөнки сүзегез беләсез, анда нинди сорау буенча бүгенге көнгә спор бара. Шуңа күрә без монда ничек суд нинди карар чыгарыр. Россия президенты хакимиятеннән Салмачи бистәсендә яшәүчеләргә инде хат килгән. Анда мөрәҗәгатьне алулары, хәзер мәсьәләне өйрәнүләре турында хәбәр ителә. Шулпан Касыймова, Дмитрий Аринин, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.